Ел сайын ошбу көндә безнең гаилә иң бәхетле мизгелгә шатлана. Чөнки нәкъ шушы көнне яраткан кызым, сөекле сеңелебез, апабыз, кадерле хатыным һәм әнием Гөлфия Сәйит кызы Абсаттарова яңа Зимниц авылында дөньяга аваз салган. Шушы матур туган көне белән дә бүген аны кабат котлап китәсебез килә һәм баналь теләкләрдән күчеп, бары яратабыз дигән хисләрне кабат белдерәсебез килә. Әйе, барыбыз да сине кадерлебез үзенчә ярата. Тормыш иптәшең олы сөю белән, балаң мең рәхмәт хисе, әниең шиксез горурлану һәм сөенү белән, апаң белән сеңелең гаиләләре белән дә үзләрен иң бәхетле итеп санап яраталар. Син барыбызның да йөрәк түрендә урнашкан иң якын кешебез. Шуңа күрә бүген бәйрәмендә сиңа бары Алладан саулык сорыйбыз. Калганы синдә бар инде. Шундай ук булып кал, үзгәрмә. Үз Гөлфиябез, иң кадерле һәм газиз. Синең һәр елмаюың, кызык сүзең, уең безгә яшәргә дәрт бирә алтыныбыз. Иң газиз кешебезне туган көне белән котлыйбыз. Сиңа диеп иң яратканыбыз бары изге теләк юллыйбыз. Алар нәрсә диеп сорасалар, саулык, аны сана байлыктан. Гаилә иминлеге, мәхәббәте ташып торсын көнең шатлыктан. Кадерледән дә кадерле булып, яшә безне бары шат итеп. Язсын Раббым картлык көннәрендә яшәүләре иман белән җитеп. Балаң исән, ирең янәшәдә, әниең дәшә кызым дип сөеп, апа-сеңелләрең синең өчен яши бу дөньяда тик көеп. Котлы булсын йөрәгебез туган көнең, бәхетле, шат булып тик яшә. Гомер буе булсын якыннарың синең белән бары янәшә. Кадерле кешебез, кабул ит бездән якын кешеләреңнән музыкаль бүләктә, бәйрәмең котлы булсын.